Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında turdan-tur efirde medeni oğartı tapşığı. Barığızga da matur hem oңышлы күн tilep sizni selamlaymin Gülüse Sıngatulina. Barыбызга да мәгълүм, мәдәниятнең чишмә башы авыл районнардан башлана. Без бүген Апас районының мәдәни тормышы хакында сөйләшербез. Кунагыбыз Апас муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Галләмова Гөлүсә Наил кызы. Хәерле көн, Гөлүсә Наиловна, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сезне күрергә без бик шатбыз. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә дә бик зур рәхмәт, Гөлүсә, шушы мотор тапшыруыгызга безне чакырганыгыз өчен. Мотор тапшыру булсын, шулай бит? Әйе. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Студиябезнең кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Гөлүсә Наиловна, инде әңгәмәбезгә күчкәнчә сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Күптән түгел Апас районы Татарстанның мәдәни башкаласы дип исемләнгән фестивальдә катнашты. Миңа калса, әлеге сюжетны карап бетсәк, бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Ямлы Апас төбәгенең тарихы бай, мәдәнияте дә искиткеч. Моның чынлап шулай булуына шәхсән үзебез инандык. Тинчурин театрында Апас районы җитәкчелеге үзешчәннәре Татарстанның мәдәни башкаласы бәйгесе өчен милли мәдәни байлыгын мәркәзебез халкына тәкъдим итте. Безнең Апас районы авыл хуҗалыгы районы. Үзебезнең гореф-гадәтләрне күрсәтәбез. Бүгенге көндә менә инде гореф-гадәтләребез тарихи данланган район. Килгән кунакларны апастылар ипи тоз белән генә түгел, сый-нигъмәт тулы табыннар белән каршы алып торды. Һәм әлбәттә, ачык чырай, якты йөз белән кадер-хөрмәт күрсәтеп тамаша залына азатты. Биредә үк районның һөнәрчеләре, мәдәният хезмәткәрләре, ансамбльләр үз осталыгын күрсәтеп торды. Район белән танышу шул рәвешле барды. Апаслылар яшь буынга милли гореф-гадәтләрне җиткереп кенә калмый, кечкенәдән сәхнәгә тарта. Җыр моңа гашык итә, иҗат дөньясына юл ача. Менә бүгенге сәхнәдә дә күбрәк без яшь талантларны тартырга тырыштык. Мәсәлән, Балтай җегете Ранис Мусин, аннан соң инде Болгайырдан Камилә Мубаракшина, менә шуның кебек яшь талантлар безнең үсеп килә, алар үзләрен сәхнәдә бик матур тоталар. Шуннан да менә мондый чараларны бик кирәкле һәм матур чаралар дип әйтер идем. Инде менә соңгы җырга килгәндә миңа калса, ул инде безнең мәдәниятебезнең гимны буларак яңгырады. Килешәсезме? Әйе, килешәм сезнең белән. Инде менә әңгәмәбезгә күчсәк, Апас районы мәдәният өлкәсенә зур игътибар бирә дип әйтеп буламы? Менә гадәттә бит инде ничектер башка өлкәләр алга чыгып, мәдәният өлкәсе икенче планга күчә кебек. Ниндидер җиңел караш тоела. Менә сездә ничегрәк? Апас муниципаль районда инде иң беренче булып район башлыгы тарафыннан мәдәният өлкәсенә бик зур игътибар бирелә. Без инде нинди генә чара үткәрсәк тә, нинди генә бәйрәмнәр үткәрсәк тә, мәдәният хезмәткәрләре безнең иң беренче ярдәмчеләребез булып торалар. Аларга шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде булган барлык гореф-гадәтләрне саклап, яңа инновацион методикаларны кулланып, мәдәният өлкәсен һәрвакыт алга җибәрәсебез килә. Һәм инде милли проектлар кысаларында безнең авылларда күп кенә мәдәният йортларына ремонт булды. Һәм инде 20-нче елда район мәдәният йортында, шулай ук Сара Садыкова исемендәге Апас сәнгать мәктәбендә дә бик зур ремонтлар булды. Һәм инде бүгенге көндә район башлыгы тарафыннан аның тырышлыгы белән безнең 3 авылда шулай ук менә зур ремонт эшләре алып барыла. Һәм инде башка районнар белән без шулай ук тыгыз элемтәдә эшлибез. Республика күләм үткән барлык чараларда безнең мәдәният хезмәткәрләре бик актив катнашалар, даими рәвештә инде. Һәм инде шулай ук районыбыздан делегация булып, башка районнарга барып, анда үзенә тәҗрибә үтәп алып кайталар. Менә башка районнар дип әйтеп беттек, монда инде күбрәк күрше районнар күз уңында тотыладыр, шулай бит? Юк, күрше районнар гына дип әйтмәсем. Ерак районнарга да барып кайталар. Менә күптән түгел генә Күкмә районына барып кайттылар.
Шуңа күрә Субханалла. республика буенча йөриләр, тәҗрибә уртаклашалар. Барыбызга да билгеле, Татарстан Республикасы рәисе 2023 елны Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан итә. Әлбәттә, инде менә бу форсаттан бит инде без яңалыклар да көтәбез. Менә нинди үзгәрешләр кертегез? Milli гырыф-гадәтләр һәм традициялар йылы кысаларында Бик матур ел. Шулай бит. Килешәм сезнең белән чынлап та бик матур ел. Һәм инде шушы ел кысаларында без районыбызда бик зур проектлар планлаштырдык. Әле менә сез әйтеп киткәнчә, без Казанны гөрләтеп кайттык. Анда безнең бик күп якташларыбыз килгәннәр, бик күп матур сүзләр ишеттек. Якташларыбыз бик яратып килгәннәр иде. Һәм инде менә күптән түгел генә һәрбер район хезмәткәре үзләренең мәдәният йортлары турында матур альбомнар әзерләгәннәр, тарихы турында. Шулай ук ул халыкта бик матур фикерләр тудырды. Һәм инде менә август аенда без ала бирсә Гармун моңа йөрәк җыры дигән фестиваль үткәргәч инабыз. Без аны 6 тапкыр үткәрдек, инде быел 7нче елын үткәрәчәкбез. Әмма дә ләкин башка еллардан аерылып торсын өчен быел инде зурлап республика күләм башка район кунакларында һәм катнашучыларында чакырып зурлап үткәрергә җыенабыз инде. Планнар зурдан димәк, шулай бит. Менә чыннан да Апас районында бит инде. Әлбәттә, инде беренче чиратта татарлар да, шул ук вакытта руслар да һәм башка милләт вәкилләре дә яши бит инде. Менә аларга игътибарыгыз җитәме? Безнең районыбызда 19 меңгә якын кеше яши. Шуннан 92% татарлар, 4,7% руслар, 6% чуашлар һәм 1%тан да кимрәге башка милләт вәкилләре. Һәм инде районыбызда яшәгән барлык милләт вәкилләренең дә традицияларын без сакларга һәм үстерергә тырышабыз. Районыбызда узган Сабан туй, Петрау, Троица, Акатуй, Шемек бәйрәмнәрендә барлык милләт вәкилләре дә бик актив катнашалар. Һәм инде әйтеп киткәнчә, республика күләм узган барлык чараларда да шулай ук безнең фольклор ансамбльләр бик даими рәвештә катнаша һәм лаеклы урыннарда алып кайталар. Әфәрин. Бик рәхмәт, тырышабыз. Менә аннан соң бер кем өчен дә сер түгел, хәзер бит инде яшьләр күпсенчә шәһәрдә яшәүне кулайрак күрәләр. Менә яшь белгечләрне ничек җәлеп итәсез? Юлларын таптыгызмы моның? Гөлүсә, бу чыннан да бик четерекле сорауларның берсе. Чөнки хәзер безнең яшьләр күбрәк торак мәсьәләсен һәм инде хезмәт хакының күләме турында күбрәк уйлыйлар. Һәм инде авыл җирләренә, район үзәкләренә аларны кайтарырга бик кыен. Бу безнең район башлыгының да төп сорауларының берсе булып тора. Һәм без аны инде рәсми законнар нигезендә җайларга тырышабыз. Шуннан да менә кадрлар мәсьәләсе бу инде иң мөһим сорауларның берсе. Менә булган кадрларны ничек үстерергә? Булган кадрларны безнең һәрбер мәдәният йортында төрле берләшмәләр бар. Шулай ук безнең Сара Садыкова исемендәге Апас сәнгать мәктәбе бар. Шулай ук безнең Сәләт иҗат үзәге бар. Безнең яшүсмерләребез шунда катнашалар, белем алалар. Шулай ук районда һәм республика күләм барлык чараларда, бәйгеләрдә актив катнашып, шаяралар дип әйтергә, ныгыйлар, үзләренә тәҗрибә җыялар. Һәм инде шулай ук без мәдәният институты белән дә бергә тыгыз элемтәдә эшлибез. Алар безгә югары белемле кадрлар әзерләргә шулай ук ярдәм итәләр. Аннан соң бит әле менә шундый очраклар да күзәтелә. Алар инде районга кайтырга тиеш дип укырга керәләр, ләкин күп кенә очракта кызганычка каршы Казанда калалар. Менә мондай очраклар булгалыймы? Булгалый, дөресен генә әйткәндә булгалый. Әмма дә ләкин үз туган ягын яраткан, үз туган ягын үстерәсе, ныгытасы килгән яшьләребез бар, һәм алар кайталар. Һәм без инде аларны әлбәттә сөенеп көтеп алабыз. Кочак җәеп каршы аласыз. Әйе. Аннан соң тагын бер сорауны күтәрәсем килгән иде. Менә һәрбер районда диярлек шундый авыллар бар. Аларга мәктәп тә ерак, ул мәктәпләр инде гомумән күрше авылда булырга мөмкин, һәм шул вакытта клубларда да чаралар сирәк оештырыла. Менә мондай шартларда балаларның, яшьләрнең талантларын ничек үстерергә? Мондай проблема күзәтеләме? Аллага шөкер, менә безнең Апас районында 56 мәдәни йорты бар. Ул бик күп. Менә күрше районнары белән чагыштырганда да бик күп. Безнең инде берничә генә авылда андый мәдәният йортлары юк. Һәм инде бу очракта безнең район мәдәният хезмәткәрләре махсус программа буенча эшли. Безнең 3 автоклуб дип әйтәбез, инде 3 автоклубыбыз бар. Алар ел дәврендә
шушы авылларга чыгып, анда бушлай концертлар куялар, спектакльләр куялар, яшьләр өчен дискотека уздыралар, төрле чаралар уздыралар, зәлидә үткәрәләр. Һәм инде балалар безнең бик яратып анда катнашалар. Һәм үзләренә тәҗрибә җыялар. Ondan soň менә тапшыру башында әйтеп беттем бит әле. Мәдәниятнең шишмә башы ул авылларда, районнарда дип. Менә бу сүзләрем белән килешәсезме? Менә ничектер бар бер шәһәр балалары белән чагыштырганда, авыл балалары күпкә ничектер талантлырак булып күренәләр. Чынлап та шулай дип уйлыйм, чөнки хәзер шәһәрдә бит инде бәлкем авылда да шулайдыр. Но шәһәрдә балалар күбрәк алар яңа инновацион методикаларга тизрәк кирип китәләр. Еләшкәннәр, авылда ул бераз арткарак калып бара әле. Алар барлык гырыф-гадәтләрне беләләр, дәвани дәвәт тәрбиясендә үсәләр. Шуңа күрә алар менә шушы элеккеге булганны онытмыйлар. Онытмыйлар һәм киләсе елга да алга таба да алып баралар. Ondan соң бит шишмә суының да тәэсире бардыр. Әйе. Аллага шөкер, безнең районыбызда күп кенә матур шишмәләребез бар. Әйе, шуңа күрә мин килешәм сезнең белән. Ondan соң бу көннәрдә шундый бер матур фикергә юлыктым. Ул инде мәшһүр драматург Туфан ага Миңнуллинның сүзләре. Мин моны укып та бетәсем килә. Кызганычка каршы, авылларда театр уйнау хәзер сирәгәйгәннән сирәгәя бара. Вакыт юк, эш күп дигән булалар. Чепуха. Элек авылда эш күбрәк иде, ләкин кешеләр, яшьләре һәм өлкәннәре дә вакыт табалар иде. Менә шундый фикер һәм Туфан аганың сүзләре белән әйтсәк, хәзерге көндә авылларда театрлар куйыламы? Аллага шөкер. Куела. Минем әйтеп китәсем килә үзебезнең Апас халык театры турында. Аның җитәкчесе булып безнең уңган, булган шундый чая Зинфира Мухаммедшинаны шулай ук әйтеп китәсем килә, чөнки ул үз эшен бик яратып эшли, җиренә җиткереп һәм аның артыннан халыкта тартыла. Бүгенге көндә халык театрында безнең 15 кеше. Алар барсы да төрле өлкәдән, врачлар, укытучылар, мәктәптә укучылар. Ләкин барсы да иҗатка тартыла икән. Эшләре тыгыз булудан карамастан, алар һәр вакыт шушы театрга йөриләр, ел сайын күп спектакльләр безгә күрсәтәләр. Һәм инде халык аларны яратыбрак та кабул итә. Бик күп чәчәкләр була, алкышлар була. Халык бик ярата. Һәм инде шулай ук безнең әйтеп китсәм ярыймы? Һәм инде безнең шулай ук Бырнаш авылында да халык театры бар. Бүгенге көндә анда шулай ук 10 кеше менә. Алар шулай ук ел сайын үзләренең спектакльләрен иҗат итәләр. Менә әйтеп үттегез бит әле, халык аеруча да яратып кабул итә дип. Бәлки инде аларның нәкъ менә халыктан чыккан булулары сәбәпчедер монда. Бәлкем шулайдыр да. Шулай ук мәктәпләрдә дә инде безнең һәр мәктәптә театрлар бар. Һәм алар балалар безнең ел дәврендә әзерләнеп, ел ахырында әле күптән түгел менә Әмир Камалиев исемендәге фестиваль узды безнең. Бу район башлыгы тарафыннан билгеләнгән яңалык безнең районда. Шунда яңалыклар күп икән. Яңалыклар күп. Һәм инде безнең һәрбер мәктәп шулай үзләренең спектакльләрен күрсәтеп, бик матур чара булып узды. Менә әңгәмәбез дәврендә без инде берникадәр мәсьәләләрен дә кузгаттык, уйланырга җирлек бар икән дә аңлап беттек бит инде бит. Менә мәдәният өлкәсендә тагын нинди авырлыклар бар? Олай авырлыклар бар дип әйтә алмас идем, чөнки без булган барлык мәсьәләләрне шишеп чыгарга тырышабыз. Менә бер борчып торган әйберем бар инде. Авылларда хәзер халыкның яше олыгая. Яшь гаиләләр кими. Һәм инде менә мин борчылам, тора бара авыллар юкка гына чыкмасын дип инде. Менә шунысы гына борчып тора, калганы барсында Аллага шөкер шишеп барабыз, тырышабыз, эшлибез. Аннан соң Митәле районында авыл көннәрдә үткәрелә шулай бит. Монысы инде яшьләрне тартырга шулай ук бер сәбәптер миңа калса. Аннан соң Апас районы бит инде ул талантлы шәхесләре белән дә дан казанган. Алар хакында да сөйләшеп үтик әле. Бүгенге көндә элемтәне саклыйсызмы? Безнең районыбыздан бик күп танылган шәхесләр чыккан. Инде исемлекләрен әйтеп китмим. Озын булыр. Озын булыр. Аннары берсен әйтеп, икенчесен әйтмәсәм, алар үпкәләргә мөмкин. Ләкин шушы сүземне аларга район башлыгы Айрат Габдулхакович исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки районыбызда үткән барлык чараларда, яңа проектларда biz аларны чакырганда, алар һәр вакыт бер каршы килмичә кайталар, шундый матур итеп катнашалар, рәхмәт сүзләре әйтәләр. Аннары инде тагын үзләре дә Казанда үткәргәндә концертларын шулай ук без дә делегация белән барабыз. Тәҗрибә уртаклашу
ягыннан да инде шулай ук рәхмәт хатлары тапшырабыз. Һәм инде менә соңгы арада безнең танылган шәхесләребез кире Опаска кайтып, Опаста да үзләренең иҗат кичәләрен күрсәтәләр һәм инде халык бик яратып кабул итә. Бик яраталар. Менә аннан соң бит әле Опаста Опас якташлык җәмгыяте дә бар. Аның хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Алар ниләр белән шөгыльләнәләр һәм бүгенге көндә мондый оешмалар актуальмы? Әйе, менә бүгенге көндә Казан һәм Яршаллы шәһәрләрендә безнең Опас якташлык җәмгыяте матур гына эшләп килә. Әле апрель азагында гына без районыбыздан делегация белән барып, шундый матур чарада катнашып кайттык. Рафаэль Султановка бик зур рәхмәт әйтәсем килә шушы чараны оештырганы өчен. Һәм инде якташлык җәмгыятенең төп максаты дип уйлыйм инде ул читтә булган якташларны берләштереп, алар мөрәҗәгать иткәндә ярдәм итәргә. Һәм инде безнең Казан якташлар җәмгыяте белән без шулай ук бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Марат Абдулхаевичка бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул безнең белән һәрвакыт элемтәдә, һәрвакыт бергә эшлибез аның белән. Районда булган барлык чараларда, проектларда, акцияларда катнашалар. Әле нидә финанс яктан да ярдәм итәләр. Шуңа күрә без алар белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Аларга бик зур рәхмәт. Чыннан да менә мондай шәхесләр белән горурланмыйча мөмкин Аллага түгел. шөкер, әйе. Гөлүсән Наиловна менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Яхшы. Ул инде безнең милли Сабан туебыздан мизгелләр булыр. Матур рәхәт мизгелләрне искә алып үтик әле. Әйдәгез әле. Игътибар экранга. Котлы булсын, гөрләп торсын, Опас Сабан туйлары. Районның мәдәниятен ашык шагылдыручы төп чараларның берсе халкыбызның күрке булган Сабан той. Опас районында ул гөрләп узды. Безнең инде милли традициялар елына туры китереп, быел Татарстанда шулай эшләдек. Урыс, татар, чуашның гореф-гадәтләрен керттек. Менә шушы подворьеларда инде аларның ишек алдында, мәсәлән, татарлар Токмачкистанда, урыслар кәбестә тызлады күргәнегезчә инде. Аннан соң инде элеккеге традициялар булгач инде искә төшерәсе килде. Советлар заманында безнең бабаларыбыз, әбиләребез кырдан ничек иген сукканнар, ничек багышлар белән эшләгәннәр, будайны ничек кырдан алып кайтканнар, шул атларында күрсәтәсе килде инде. Аннан соң бит инде ат техникага әйләнгән шул образлар булды, килгән кунакларга ошады. Сабан той милли уеннар, бәйрәм концерты белән дәвам итте. Әлбәттә, кыр батырларына, хезмәт алдынгыларына да тиешле игътибар бирелде. 45 ел Бихан жатыр булып эшләдем. Рәхмәт булай катлаулары өчен мине, зурлаганнары өчен. Яшьләргә куркырга кирәкми, бер дә авылда калырга. Авылда бөтен нәрсә бар. Эшләргә техникалар жаңа хәзер. Эшләргә. Димәк, чыннан да эшләргә кирәк дип әйттеләр. Бу инде һәрбер юнәлештә. Шулай бит? Шулай. Килешәм сезгә. Менә Сабан туеннан мизгелләр карап үттек. Халкыбызның шундый яратып әйтә торган сүзләре бар. Сабан туе бетте, димәк, җәй бетте дигән сүз дип. Һәм чыннан да әлеге сүзләр миңа калса дөреслеккә туры килә торгандыр. Бик тиздән инде безнең урак өстендә башланып китәчәк. Менә элегрәк икенчеләрне ял иттереп, концертларда куя торганнар бит инде. Бүгенге көндә менә бу гореф-гадәт сакланамы? Әйе, бу гореф-гадәт безнең буыннан-буынга тапшырыла. Һәм инде урак өсте вакытында, чәчү вакытында безнең район мәдәният хезмәткәрләре икенчеләр янына барып, аларга үзләренең концертларын тәкъдим итәләр һәм инде яхшы кәеф бүләк итәләр. Менә концертлар дип әйтеп үттегез. Монда инде гадәттә районның үзешчәннәре шул вакытта инде чын артистлары катнаша торганнар. Әйе, безнең инде әйтеп киткәнемчә автоклубыбыз бар бит инде. Алар безнең шулай чыгышлар, концертлар куялар һәм инде үзешчәннәр дә монда ярдәм итәләр. Бергә шулай матур концертлар куялар. Икенчеләрнең кәефләрен күтәрәләр. Әйе, шулай итәргә кирәк дә шулай бит. Аннан соң инде алар тагын да илһамланып эшләячәкләр. Әйе, Бу инде мәдәниятнең йогынтысы дип атала торгандыр. Гөлүсән Наиловна, менә шуның белән инде тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Һәм тапшырубызны йомгаклап мәдәниятнең үсеш юлларын менә киләчәктә нәрсәдә күрәсез?
Һәм ул нинди булырга тиеш? Инде әйтеп киткәнемчә, булган гореф-гадәтләрне онытмыйча, яңа инновацион методикаларны кулланып, мәдәният өлкәсен генә түгел, башка өлкәләрне дә һәрвакыт алга өндәргә кирәк. Ләкин методикалар белән генә ерак китеп булмый. Булган хезмәткәрләрнең һөнәри осталыгы, яңа, яшь, профессионал булган кадрлар белән бу очракта гына алга китеп була. Шуңа күрә без инде безнең һәм инде район башлыгыннан бу төп сорауларының берсе. Biz bu эш буенча бик каты тырышып эшлибез һәм инде алга таба да ала бирсә дип әйтәсем килә. Безнең мәдәният өлкәсе генә түгел, башка өлкәләребез дә бик алга узачак ала бирсә. Барысы да хәерле булсын. Амин, шулай булсын. Гөлсем Наиловна, сезгә авыр һәм җаваплы эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Милләтне саклау инде ул турыдан-туры безнең мәдәниятебезгә барып тоташа. Район мәдәнияте чәчәп атсын һәм һәрвакыт үсештә булыгыз. Саулашабыз. Киләчәктә дә студиябездә көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур чакырганыгыз өчен һәм сезне Апас районында көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.